Хәерле көннәр, дуслар! Безнең тапшыруыбызга рәхим итегез. Бүген бездә кунакта Зиннур һәм дә инде Зөбәрҗәт. Урыннарыгызга җайлы итеп утырдыгызмы? Әйе. Алайса без башлыйбыз. Балалар, бүген мин сезгә серле сандык әзерләдем. Бу сандыкта нәрсәләр барлыгын белү өчен табышмакларга дөрес итеп җавап әйтергә кирәк. Сез әзерме? Әйе! Алайса киттек. Тыңлагыз. Болыт мин һавада, яңгыр мин яуганда, җылынсам пар булам. Су! Су! Дөрес, су. Икенче табышмак. Яратса аны кеше бер кайчан да сызламас, ялтырап торыр теше. Теш щетка. Теш щеткасы дөрес. Бит кулыңны юасың, хай рәхәт дип куясың, чисталыкны ярата, хуш исләрен тарата. Сабын! Сабын! Дөрес, әфәрин. Балалар, бу әйберләр безгә ни өчен кирәк дип уйлыйсыз? Чисталык булсын өчен. Дөрес, әфәрин акыллыларым. Бүген без сезнең белән чисталык турында сөйләшербез. Мөселман кешесе тәненең һәм киеменең чисталыгына зур игътибар бирә. Намазга басканда кеше Аллаһ каршына килеп баса. Шуңа күрә аның тәне, киеме, намаз кылган урыны чиста булырга тиеш. Динебез шулай ук рухи чисталыкка да зур әһәмият бирә. Мөселман кешесе физик яктан гына түгел, рухи яктан да чиста, саф булырга тиеш. Бу турыда Мөхәммәд саллаллаху галәйһи вәссәлам үзенең бер хәдисенә чисталык ул иманның яртысы дигән. Балалар, урта гасырларда яшәүче кешеләрне пычрак, шапшак дип уйлаганнар. Мөселманнар һәрвакыт чиста, пөхтә булганнар. Шәхси гигиена мәсьәләсе дә безнең өчен бик әһәмиятле. Аның шундый зур мәгънәгә ия булуы гыйбадәт үзенчәлекләреннән килә. Намаз кылыр өчен дә, Коръән укыр өчен дә иң башта тәхәрәт алырга тиешбез. Күп еллар элек чисталык мөселманнарны төрле авырулардан саклап калган. Ал зәйтүн маена тоз кушып, сабыннар ясаганнар, тешләрен мисвак белән чистартканнар, еш мунчага йөргәннәр. Балалар, Сез ашар алдыннан кулларыгызны юасызмы? Әйе. Бик яхшы, афәрин. Ә кулларны ни өчен юганыгызны беләсезме? Кулларыбыз чиста булсын өчен. Әйе. Кысмасын өчен. Әйе, дөрес, афәрин, Зөбәрҗәт. Алар уйнагач шакшы булалар бит, әйе бит? Анда микроблар күп була. Без куллар белән бик күп әйберләр эшлибез. Юынабыз, ашыйбыз, уйныйбыз, язабыз, әниләргә дә ярдәм итәбез. Бер көн эчендә анда миллион микроб җыела икән. Без аларны күрмибез, чөнки алар бик кечкенә. Микроблар файдалы һәм зарарлы булалар. Алар һәр кешедә дә бар. Файдалы микроблар аз булса инде, сәламәт кеше чирли башлый. Матурларым, тагын нинди чисталык кагыйдәләрен беләсез? Зиннур? Э, иртүк торганда тешләрне җуырга. Әйе. Төнлә белән дә ятканда тешләрне җуырга. Дөрес, әлбәттә шулай. Зөбәрҗәт. Иртә белән чәчне таралга, тырнакларны кисергә. Әйе, шундый да кагыйдәләр бар. Әфәрин. Иртә белән торгач һәм йокларга ялдыр, ятыр алдыннан тешләрне чистарту, песиләр белән уйнагач кулларны җуырга кирәк. Әйдәгез әле мин сезгә бер кечкенә генә куян турында әкият сөйлим. Сез тыңларга әзерме? Әйе. Әйдәгез матур итеп утырдык. Борын-борын заманда яшәгән дип бер куян. Аның булган өч баласы. Берсе бик бәләкәй булган, гел үсми дә үсми торган булган, гел эче авырткан. Ни булды сиңа, куян? Нишләп син шундый кәефсез, диеп сораганнар аңардан. Әллә нәрсә булды эчкә, и авырта, түзәм көчкә. Куяным, хәлеңә калмас өчен һәр вакытта да чисталыкны сакларга кирәк, диеп әйткәннәр. Балалар, бу нәни куянга нәрсә тәкъдим итә алырсыз? Әйдәгез аны зарарлы микроблар белән көрәшергә өйрәтәбез. Сабын белән урмандан кергәч, кулны җуырга. Дөрес, Зөбәрҗәт. Бүлмәлен җилләтелгән. Әфәрин. Тагы, тагы. Җиләк-җимешләрне җуып ашалга. Әлбәттә шулай. Куян сезгә, дусларым, бик зур рәхмәт әйтә. Кызлар, ә хәзер инде сорау сезгә. Сез хына нәрсә икәнен беләсезме? Юк. Кулга матур бизәкләр ясыйлар аның белән һәм дә инде чәчне буйыйлар. Пәйгамбәребез Мөхәммәд салаллаху галәйхи вәссәлам һәм аның сәхабәләре сакалларын, ә хатын-кызлар чәчләрен хына белән буяганнар. Чәчнең төсен үзгәртүдән кала, хына әле чәч үсешен дә яхшырта икән. Урта гасырда яшәгән мөселманнар үзләренең матурлыклары өчен бик күп әйберләр ясаганнар. Аз-Захравиның Матурлык медицинасы китабында косметика дигән аерым бер бүлеге дә бар. Мәсәлән, кул кремнары, хуш исле таяклар, ягъни бүгенге дезодорантларга ошаган әйберләр, кызыну өчен кремнар турында да кызыклы мәгълүматлар бирә. Ул вакыттагы гигиена әйберләрен безнеке белән чагыштырып карасак, алар тагын да яхшырак булган икән. Бу белемнәрне һәм технологияләрне мөселманнардан Ауропа илләре дә үзләштергән. Чит илләргә бизәнү әйберләрен, исле майларны сәяхәтчеләр, сәүдәгәрләр алып килгән. Җомга көннәрендә хушбуй сөртү сөннәт гамәл. Пәйгамбәребез салаллаху галәйхи вәссәлам кешелек өчен төп үрнәк булган шәхес. Матур киенү һәм хуш ис килеп торуны хуплаган ул. Балалар, әйдәгез әле без сезнең белән кулларны юып күрсәтик. Әзерме? Әйе. Киттек. Су, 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 чиста су, йомшак су. Балалар, ә хәзер без сезнең белән гәүдәнең һәрбер өлешен матур-матур сүзләр белән әйтеп чыгабыз. Әзерсезме? Әйе. Әйдәгез. Башым, кояшым, борыным, борынчыгым, колагым, яфрагым, тешләрем, кискечләрем. Җилкәләр, чикерткәләр, бармаклар, кармакчылар, аяклар тик тормаслар. Тупылдыйбыз, тупылдыйбыз. Бик яхшы, әфәрин. Нәниләрем, безнең тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Чиста, пөхтә булу ул һәр кеше өчен дә бик мөһим нәрсә. Шуны исегездә калдырыгыз. Килештекме? Әйе. Сезнең белән киләсе тапшыруларга кадәр саубуллашып калабыз. Әссәламәгаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү.